1968 ел 8 март бәйрәме. Нәк язның иң матур көнендә Абдулла авылы солуы Рәсимә Илхәметдин кызы белән Игмәт авылының иң асыл егетләренең берсе Рәзил Сәйит улы чәчләрен чәчкә бәйләп гаилә корып җибәрәләр. Менә инде Сәйитовлар гаиләсе сынаулы юлларны бергә үтеп, шатлыкларны бергә уртаклашып, бер-берсенә терәк ышаныч булып 53 ел тормыш сукмагыннан бергә атлыйлар. Үткәннәре күпләргә үрнәкле, бүгенге көннәре бәхетле, киләчәкләре өметле аларның. Күрше авылларда яшәп, бер мәктәп сукмагын тапап, хезмәт юлларын бер хуҗалыкка багышлаган, бәхетләрен туган җирләрендә тапкан барлар алар. Biz почти bir мәктәптә укыдык бит инде, алар гына. Ул мәктәптә укыган чакта bir-birimizni bilib йөридек. Иптәш классташ кызымның туган көненә җыелдык. Булда бар как раз инде анда ул эшләй башлаган иде. Мин инде аннан алдарак эшләй башлаган идем колхозда. Ул таярга мин шул тракторда эшләдем инде, механизатор булдым. Шунда беренче курс шуннан башланды, шунда танышып киттек. Бер-беребезне ошатканбыздыр инде, 1-2 елдан артыграк йөрдек. Аннан чәчләрне чәчкә бәйләдек, шуннан бер менә дигән итеп яшәп атабыз, Аллага шөкер. Худайның биргәненә шөкранә кылып, балаларыбызның игелеген күреп, дөньябызның бәрәкәтен табып, шулай яшәп атабыз инде, Аллага шөкер. Тормышка чыгып килгәндә бик зур яшьтә әткәем бар иде, ул килгәндә әнкәем дә бар иде. Бер ел яшәп, беренче бала тугачтан узак тормай әнкәебез үлде. Шуннан әнкәй үлгәчтән әле 96 яшькә чаклы 12 ел әтиемне карадым менә шушы иптәшем. Нык кадерле, Аллага шөкер, әйбәт яшәйбез. Балалар үстердек. Балалар үстергәндә инде без бала үстергән чакта, конечно, озаклап ял итүләр юк иде. Шул 4 ай тузатылды, тулмаса чыгып йөгерде инде эшкә. Мин тоже шул кышкы җәй көне басудан кайтмадык, кышкыны тоже шул элек ул вакытта ул тракторлар белән кайларга гына бармайдык инде. Мурдияларга барып итеп, шулай торып йөреп үстердек балаларны. Инде хәзер пробнук та бар, Аллага шөкер. Менә яшәгәч, аны да күрдек. Яшәү әйбәт, Аллага шөкер. Рәзил абый бар гомерен тракторчы һөнәренә багышлый. Мул уңыш үстереп, һәр вакыт мактаулар әретендә була. Тырыш, фидакар хезмәте бихисап почет грамоталары, рәхмәт хатлары белән билгеләнә. Бәләкәйдән хезмәттә чыныгып үскән Рәсимә апа мәктәпне тәмамлау белән Ульянов исемендәге колхозда сыер сава башлый һәм хаклы ялга чыкканча биредә эшли. Җәмәгать эшләрендә дә актив катнаша. 2 тапкыр Игмәт авыл советына депутат итеп сайлана. Бергә тату, матур яшәүнең сырында чиштеләр Сәйитовлар. Ул сер бик гади икән. Сире берең аңлап яшәдәдер дим мен. Берең аңлап яшәп, берең юл куеп, ул дөнья булгач, гелгәнәсе йөреп тә яшәп булмай торгандыр. Аны сөйләргә тавышганыбыз да юк, Аллага шөкер. Бер сүз белән бер-беребезне аңлайбыз, тәртипкә салып китәбез. Аллага шөкер. Яшәп атабыз әле булай моңгайсырланса да картаярга исәп юк. Бер-беребезгә терәк булып, бер-беребезгә кирәк булып яшәдек шулай. Бу синеке, бу минеке дип тормадык. Эшне дә шулай эшләдек. Яшь вакытта син бәләкәйрәк күтәрсен, олораган күтәр дип тормадык. Машинада кайсысы килә, күтәрдек тә йөгердек, алай. Интегә яшәмәдек, яшәвендә бер-беребезне аңлап, матур яшәдек. Балалар да әйбәт булдылар. Алар да безнең белән малайлар басуда үстеләр инде, ул вакытта басуда трактор плугарлар кирәк, шунда басуда эшләп йөрделәр. Кызлар тоже әниләре кырында булды инде гел. Ял булдыса чыгып йөгерделәр аның кырына. Йөргә башлагач алай эшләп үстеләр.
Әлдер көз тимәсен, Аллаға шөкер, барсының да эшләре барғыламый, барса да эшле. Эш сөючән уңган гаилә 5 балага, 2 малайга, 3 кызга гомер бүләк итә. Барысында яхшы итеп тәрбияләп үстереп, белемле итеп, олы тормыш юлына чыгара. 5 оныкларының, 1 оныкашларының рәхәтләрен татыган бәхетле парларга бүген балалары зур рәхмәтле. Чынлап та безнең әтиебез белән әниебез алар безнең Рәсәй күләмендә генә түгел, бөтен ил күләмендә алар үрнәкле гаиләләрнең берсе дип шутлайм. Алар безгә 5 балага гомер биргәннәр, зур юл тормышына бастырдылар, бөтенебезгә белем бирделәр. Бүгенге көнне һәрбершәбез эшләп йөрибез, гаиләләребез бар. Әниләрнең хәзер оныклары инде һәрберсе уже эшле. Аллага шөкер, менә оныкашлары булды хәзер. Шундый шатлыкларга күрергә насыйп иттеләр. Без инде безгә әти-әнибезгә теләйбез инде шушы өйнең тәрәзәләре озак утлар балкып торсын шушы тәрәзәләрдән, сәламәт булсыннар, берсенә кирәк булып озак гомер итүләрен теләйбез. Һәм без аларга бик зур рәхмәтлебез. Сәйитовлар олы яшьтә булуларына карамастан бик нык тынгысызлар, җитезләр, уңганнар, гөрләтеп дөнья көтәләр, абзарларында кош-кортын асрап, бакчаларында мулдан җиләк-җимешләрен, яшелчәләрен үстереп, дөньяларын чисталыкта, пөхтәлектә тотып, гөл чәчкәләргә күмеп, яшьләргә үрнәк булып яшәп яталар. Яшьләргә теләк шул, курыкмасыннар, күп итеп бәбәйләр китерсеннәр, мотор итеп яшәсеннәр. Эшләренең кадерен белсеннәр, дөньяның кадерен белсеннәр, тәмам белеп яшәсеннәр. Тормыш шулай бара ул. Электә барган, менә әлдә бара, эшләгән кеше эшләй, тырыша. Тырышу кирәк. Яшьләргә шул. 53 ел ул 53 көн түгел. Аның һәр мизгеле алар өчен кадерле, якын. Артка әйләнеп карасаң, ниләр генә кичерелмәгәндә, нинди генә авырлыклар күрелмәгән. 5 елдан артык вакыт үтсә дә, бу гаилә бер-берсенә булган хисләрен үзгәртмичә, мәхәббәтләрен вакламыйча, тормыш мәшәкатьләре арасында югалып калмыйча, матур итеп гомер кичерә. Иңне иңгә куеп тату гомер кичергән Сәйитовларның алдагы көннәрендә дә пар канатлары кайрылмасын. Балалар, оныклар игелеген күреп, озак еллар гомер кичерсеннәр иде. Җәннәт рәхәте, уҗма хозурлыгы насыйп итсен сезгә Аллаһ Тәгалә. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.